Сыстырын халық рәссамы Аркадий Пластовның «Фашист үшіп ұзды картинасы» Совет чоры мәктәбендә оқып чыгучыларга яхшы таныш. Аның авторы Аркадий Пластов гомер буе Сөмбөр төбәгенең Карсун районы Присаних авылында яшәп иҗат итә. Заманда Мәскәү, Ленинград шәһәрләренә күп чакырулар булса да, ул туган ягын ташлап китә алмый, гомернең соңгы көннәренә чаклы шунда яши. Шуңадыр да инде монда килүчеләр дә биредә аның рухы белән яшиләр. Монда рухы матур. Пластовның рухы иптәшләр белән очрашып хезмәт итәбез. Моннан 10 ел элек өлкә губернаторы Сергей Морозов данлыклы якташларының исемен мәңгеләштерү максатыннан рәссамнар өчен Пластов көзе дигән халыкара конкурс оештыру һәм аның исемендәге премия булдыру тәкъдиме белән чыккан иде. Быел инде ул 10нчы тапкыр уза. Аның кысаларында илебезнең төрле төбәкләреннән килгән рәссамнар үзара аралашып, төрле очрашуларда, экскурсияләрдә дә булдылар. Я здесь писал пейзажи, писала натюрморты с цветами, живыми, вот сухими цветами, вот. И портреты детей. Төрле шәһәрләрдән килгән рәссамнар бөек рәссамның туган авылы Присанихага барып, ул яшәгән йортта һәм ул гомер буе эшләгән остаханәдә булып пленерда катнаштылар. Әмлә бу картинаны Чувашстан Республикасының рәссамнар союзы берлеге рәисе Николай Леонтьевич Андреев эшләгән. Аның рәсеме һәм менә ул кулланып ясаган монда балан, төрле төрдән төрле гөмбәләр. Әлбәттә инде бу әле рәсем эшләнеп бетелмәгән. Ләкин уже менә урманның матурлыгын, көзге байлыгын моннан күрергә була. Ульяновск татар автономиясе әгъзасы, Сөмбөр рәссамнарының иҗат йорты директоры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ирек Нуртдинов тырышлыгы белән узган ел авылдагы чиркәү янәшәсендә Пластов укыган мәктәпне тыргызганнар. Экспонатларны бөтен авыл буйлап җыдыкты рәссам. Әмма монысы данлыклы Пластов чишмәсе. Биредә Аркадий Александрович байтак рәсемнәрен ясаган. Я прихожу вечерами, сижу и слушаю вот это вот звук этой воды, красивый мотив такой, да, вот это же вспоминается свое детство, то же самое, да. И вот когда слушаешь эту воду, и такой получается отдых для себя, да, голова отдыхает после трудового такого дня. Конкурсның нигезләмәсе буенча ассамблея бәйгедә төрле жанрда иҗат итүче рәссамнар катнашалар. Кемдер табигатьнең хәтта гади, күзгә күренми торган күренешләрен күреп ала, аны полотнога төшерә. Кайсыдыр портретлар иҗат итә. Менә буларны Казаннан килгән Илсур Сиражиев эшләгән. Аркадий Александрович Пластовны белгән кешеләр бар монда. Аларга инде 70 яшьлек бабайлар инде алар хәзер. Но в свое время они позировали, балалар булып. Рәссамнарның халыкара ассамблеясы конкурсына быел 13 гариза кабул ителгән иде. 3 номинациядә узучы әлеге бәйгенең Пластовның туган ягында номинациясендә өлкәнең татар автономиясе әгъзасы, рәссамнарның иҗат йорты директоры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ирек Нуртдинов җиңүче дип табылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.